Сәлам дуслар! Елның 30-нчы атнасы үтеп китте. Бүген безнең пәнҗешәмбе, димәк сез топ-клип тапшыруын карыйсыз. Эфирда мин Ранил Нуриев һәм без башлыйбыз. 30 июль халыкара дуслар көне. Ә безнең җырчыларыбызның үзара мөнәсәбәтләре ниндирәк? Кем белән дус, ә кемнәр киресенчә бер-берсен яратып бетерми? Без бүген шуны ачыкларбыз. Ә бу резидентыбызны каршы алыр вакыт. Шушы көннәрдә генә Гөлназ Солтанова 3нче тапкыр әни булды. Куанычлы хәбәрен җырчы селфи ясап, Instagram аккаунтына илде һәм
шундук дусларыннан берсеннән-берсе матур котлау сүзләре агылды. Һәм инде Гөлназның дуслары күп булуы ачыкланды. Biz de şın күңелдән Гөлназны бәләкәше белән котлап, 1320 номерына топ-клип сүзен язып, 105 санын җыеп, SMS юллыйк. Күз яшьләрен түгеп, еллар үтте диеп, сагышланып утта яшәгәнмен көеп. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килер диеп, көткән чакларымны искә алам хәзер, яшьлек елларымны. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килә икән, көтә белсәң генә, уйлар синең белән, бәхетең син генә. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Bir кеше bir юлы дуста, коллегада, яраткан ирдә була аламы? Ала, тик андыйлар сирәк очрый. Татар эстрадасында җырчы Люция Мусинның андый кешесе бар. Һәм ул әлбәттә Рөстәм Закиров. Дуслар, сезгә Люция ханымның «Эх дөньясы» клибы ошый икән, хәзер үк кәрәзәт телефоннарыгызны алып, 1320 номерына топ-клип сүзе белән башлап, 112 санын җыеп, SMS юллагыз.
dübük kader dünya sandı baştay keşkünede laşın kuş gibi zurda ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya başımın dip yürgenlerinin başını dirgen dünya ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya başımın dip yürgenlerinin başını dirgen dünya. Ey dünya fani dünya kadrin bilir dünya sana doğaş kübük sayırıyda kısqa şey kübük uza ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya başımın dip yürgenlerinin başını dirgen dünya ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya başımın dip yürgenlerinin başını dirgen dünya. Ey dünya sırrı dünya Mengü oşulmaz dünya Bar nersege boş bulup da Bizge boş bulmaz dünya Ey dünya aziz dünya Tatlıdan tatlı dünya Başımın dip yürgenlerinin başını dirgen dünya Ey dünya aziz dünya Tatlıdan tatlı dünya Başımın dip yürgenlerinin başını dirgen dünya Başımın dip yürgenlerinin başını dirgen dünya Başını dirgen dünya. Шахзат яратып бетермәүчеләрен сер итеп калдырып, безгә дусларының кем икәнен генә әйтте. Ул исә Гүзәлия, Илдар Гаделшин, Фирүзә Хафизова, Айдар Аглямов һәм Гөлсирин Абдуллина. Дуслар, без кәрәзле телефоннарыбызда 13-20 номерын җыябыз, топ-клип сүзен һәм 110 сан язып, серле Шахзатның Гөлбану клибы өчен тавыш бирәбез. Var diysen, niye anı kimisen? Sigen yarın var diysen, niye anı simisen? Ey Gülbanu, günde yanında bulam. Günde aylı günde yanlarında min bulam. Ey Gülbanu, günde yanında bulam. Günde aylı günde yanlarında min bulam. Aklı sinen kiygenin, kökne sinen kiygenin. Uynamıysın da kılmıysın yok mu elle sigenin?
Ишек aldı tol pirek, tolga sandıgaş kirek. Uzun boylu yigitlerge kıska boylu kız kirek. Ey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde günde aylı günde yanlarında min bulam. Ey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde günde aylı günde yanlarında min bulam. Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde günde aylı günde yanlarında min bulam. Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde günde aylı günde yanlarında min bulam, günde günde aylı günde yanlarında min bulam. Кыска вакытлы реклама бик тиз узар. Бездән аерылмагыз. Татар эстрадасында беренче адымнарын ясаучы Лиана Хисматуллинаның әлегә дуслары да, дошманнары да юк. Ләкин күп артистлар белән инде ул таныш. Дуслар, яшь җырчыга көч-куәт өстәп, 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 109 сан җыеп, SMS җибәрик.
назларына. Ә менә күп кенә егетләрнең башын әйләндереп йөрүче Гөлназ Сабирова хәтта дусларының кем икәнен дә әйтергә теләмәде. Аларның күбесе егетләр, шуңа күрә исемнәрен әйтергә теләмим, чөнки кызлары бар бит диде ул. Ә сез, дуслар, 13:20 номерына топ-клип сүзе белән башлап, 104 санын җыеп, бергә клибы өчен SMS юларга онытмагыз. Яртысы үтте, ә кызыкның әле яртысы алда. Тапшыруыбызның уртасы. Лилиана Ирназарова татар эстрадасында дус булуны бик кыен, чөнки сәхнә кешеләре үзенчәлекле дип саный.
Шулай да дусларга килгәндә уртак телне ир-егетләр белән бик яхшы таба икән җырчы кызыбыз. Алар рәтенә Мирхәт Гайсин, Роберт Ямгуров, Алмаз һәм Айдар Юнысовлар керә. Сез һаман хатын-кыз белән ир арасында дуслык була алмый дип уйлыйсызмы? Уйлый торыгыз. Һәм 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 107 сан җыеп, Лилиананың клибы өчен тавышлар юллагыз. Sataşular bula barsı da eğlenmesin yalgışular yürekler yarasına. Yalgışular sataşular bula barsı da eğlenmesin yalgışular yürekler yarasına. Kararı unasını ayırabilmek gerek. Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde kübrek. Kararı unasını ayırabilmek gerek. Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde kübrek. Kararı unasını ayırabilmek gerek. Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde kübrek. Kararı unasını ayırabilmek gerek. Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde kübrek. Hey! Bir үп мине дип дуэт җырлаучы Рузилә һәм Айгиз бер-берсенә ошамаганнар. Рузиләнең татар эстрадасында дуслары булмаса, Айгизнең киресенчә, дуслары бик күп һәм ул аларның барысын да ярата. Дуслар рәтенә сабакташы Хамай һәм Айфара төркеме солисты Алмаз Шәрифуллин керә икән. Тик менә соңгысы белән генә күптән күрешкәнем юк дип моңаеп куйды Айгиз. Дуслар, ешрак күрешегез. Ә без хит парадын дәвам итеп 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 108 сан җыеп, бер үп мине клибы өчен тавыш бирәбез. Ver mine,
Yüreğime yar dingem Altınım sen, yakınım sen, birginem sen, birginem. Saylalama canım seni, bugünmem kışıkınmem. Yandım yine, gidim yine Alıp sen kışağına Beşi yüreğimde yangan Sen kaynar barında Yarak mine, nazla mine Sil bir canlarıma Sağındırdın digen bula Gitsin ki yanlarıma Yandım yine, gidim yine Alıp sen kışağına Beşir yüreğinde yangan Sen kaynar barında Yarak mine, nazla mine Sil bir canlarıma Sağındırdın digen bula Gitsin ki yanlarıma Yandım yine, Gidim yine Alıp sen kışağına Beşir yüreğinde yangan Sen kaynar barında Yarak mine, nazlan yine. sil bir canlarıma Sağındırdın digen bula Gitsin ki yanlarıma Sağındırdın digen bula Gitsin ki yanlarıma Gitsin ki yanlarıma Top Clip Hitlar paradının üçlügün bu yılı kim aşıp jiberəşəgin hazır bilirbiz. Koyaş kıbık nurlu niyeme Bağışlısım kile şırmana Senin yanda her şakıcılı eni Yaktırtasın barır yolumunu Senin yanda her şakıcılı eni Yaktırtasın barır yolumunu Altın kineşlerin bir ırgede Yuvatırga her şak özürsin Sağ selamet bulup yaşayani Dua itip dilek dilimi Sağ selamet bulup yaşayani Dua itip dilek dilimi Ani, ani, kaderlim sen benim Bule gitem sana jırımda Ani, ani, kaderlim sen benim Bule gitem sana jırımda Gözlerinde yaktı nurlar bulsun Hem sönmesin ümit şatkısı Rahmet sana barsı için eni
яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, әни. Йолдызларның син иң яктысы. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Бүләк итәм сиңа җырымны. Илмира Нагыймованың якын дусты Илмира Сөләйманова икәнен барыгыз да беләсез. Бу сер түгел. Ә менә Алина Даутованы яратып бетерми икән ул. Һәм тагын бер яңалык. Хит-парадта Илмираның «Белмәдеңме» клибының вакыты чыкты. Шул сәбәпле без бүген аны озатабыз. Бүген кинәт хәбәр алдым, сагынасың яратып. Киткән идең башка ярга, йөрәгемне елатып. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Юкагылма син кабаттан йөрәгемнең кылына. Әйләнмәсен ул яңадан хисләреңнең кулына. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Хисләремне аңламадың, яннарымнан югалдың. Син бит мине ташламадың, үзең өчен югалдың. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышның җиңел булмаячагын.
Инде беренче баскычны кем яулап алганын яшерүдә мәгънә юк. Шуңа күрә озакламыйча алкышлар белән лидерыбызны каршы алыйк. Радик Юлиакшин, Сөмбел Билалова һәм Алсуа Белханова буларның барысы белән дә Гүзәлия дус. Ә менә үзләрен әллә кемгә куеп, кеше алдында батырайып йөрүче артистларны жәлли икән ул. Гүзәлия ханым андыйларны жәлли торсын, ә сез дуслар 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 111 сан җыеп, югалтасым килми клибы өчен тавыш бирегез. Құдай берген бәхетім сен өмірлікке деп келдің, жоғалтасым келмей сені, біз екеуміз бір беттік. Сындырма қанатымны, жоғалтма үмітімні, тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні. Сындырма қанатымны, жоғалтма үмітімні, тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні. Сындырма қанатымны, жоғалтма үмітімні, тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні. Сындырма қанатымны, жоғалтма үмітімні, тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні. Қолдарымда сенің қолдар, жүрегімде есімің, қауыштырды бізні язмыш, көзлерге тимәсін. Сындырма қанатымны, жоғалтма үмітімні, тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні. Сындырма қанатымны, жоғалтма
Дусларыгыз барлыгын һәм инде әлбәттә ошаган клибыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Аны сез белгәнегезчә 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, клипның кодын җыеп юллый. Яисә TMTV Online.ru сайтына кереп тавыш бирә аласыз. Instagramдагы аккаунтыбызны һәм ВКонтакте сайтындагы официаль төркемебезне дә күзәтегез. Анда бик кызык. Онытылмаслык яллар телим һәм сау булашам. Сезнең белән булдым мин, Рамин Нуриев. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.